Биш бармак, Мамадыш! Ленар, сәлем, Бешбармак КВН командасы ничек кәйфләр, кыздырга әзерме бүген? Сәлем шәп, инде нишләп бу атмосферада ничек кыздырмыйчы була инде. Ярый, кемгә рәхмәтләреңне белдерәсең? Рәхмәтне тапшырасы килә әлбәттә үзебезнең район башлыгы Анатолий Петрович Ивановка һәм инде яшьләр һәм яшүсмерләр бүлеге җитәкчесе Смирнов Алексей Петровичка. Бик зур рәхмәт. Ярый, әзерме? Хәзер, кстати, фурсаттан файдаланып, если мин ишетәләр икән, Шәнти Имән Бармак коясыз, зинһар өчен табылсагыз, мин монда көтәм. Парасол, машинадан ағата сол, ошасаң томақ туқ. Ну, бұл жырның бір нинди дәген мәғнәсі юк. Изенләрмісіз, дұрслар? Сіздің қаршығызда Мамадыштан Бош Бармак КВН командасы. Yok, siz ялғыш ишетмәдегез. Дөрестән дә мин командада үзем генә калдым. Просто башкаларга караганда минем бавырым көчлерәк булып чыкты. Ну, конечно, Шәнти до конца держался. Аның ахыргы сүзләре мине рухландырды. Шулай тотты да. Ленар, әгәр сәламәтлегем җитсә, 26 май көнне үземнең тавышымны Ришат Гималетдиновка бирәм диде. Короче, саташа башлады. Ну, дөрестән дә әйткәндә, безнең җегетләр белән бөтен нәрсәдән яхшы. Алар просто өйләнделәр. Ну, үзегез белүгезчә, хатыннар Татар лигасыннан иң яхшыларын алып китәләр. Үзегез карагыз. Шакур өйләнде юк, Илназ Сафилун юк, походу ахырдан Айваз белән икебез генә калырбыз. Но минем зато тавышта Алсуның кызы утыра. Микелла, сәлам. Микелла әйтү буенча, җиңмәсәм, ну, по-любому үз җиңүче арасында булам. Ну, yok, алай демәгез. Но минем миниатюрларны игълан итәчәк Элвин Грей, каршы алыгыз. Ну, үзем тә үзем. Давай, үпкәләштән булмасын. Күз алдыгызга китерегез, Салават Минихановка Евровидение шылдыраталар. Алло, әйе? Мин барыга риза. Кем куратор? Киркоров. Но минем үземне куратор бар, Элвин Грей. Әйе, ул тоже шулар арасыннан. Хөрмәтле дуслар, авылда бөтенегездән бу күренешне күргәнегез бар. Салимовлар гаиләсеннән 2 күкәй, 3 тастымал. Ура! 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 Молодцы! Шәп җегетләр, әйбәт! Галәветдиновлар гаиләсеннән 2 телевизор, 6 холодильник. Ура! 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 Вот креатив. Ну, приставлар шәп, конечно, безнең. Кстати, безнең алтын медалистларның гимннары бар. Тыңлап китик. Күргән юк шәрә кызлар, без бит ботаниклар. Ярар, Шираттагы миниатюра. Күз алдыгызга китерегез, Тәбрис Яруллин, депутат. Күз алдыгызга китердегезме? Все, Тәбрис җитине хыйлама, без дәвам итәбез. Такого, как Путин, чтоб не курил. Такого, как Путин, чтобы не бил. Такого, как Путин, чтоб не обижал. Такого, как Путин, Чтоб уразаны держал. Һәм, кстати, ураза буенча. Күз алдыгызга китерегез, каннибал уразада. О, ифтар. Гөлфия Саматовна, җимәшә мөмкинме сезне авызга ачарга? Һәм нәрсә әйтәсез килә озактан? Татар лигасы минем өчен ул туган йорт. Монда бөтен үзебезнекеләр. Рамил абыем, Фәридә апа, әнием, Җавит абый күрше кергән, сөт сорап. Илья Нияна белмим. Хөрмәтле дуслар, без 6 ел буе сәхнәдә, шул сүзне әйткән юк. Менә һәрбер кеше киткәч, үз туган йортыннан сагынып кире кайта. Менә мин дигән нәкъ шулай кайттым. Һәм хөрмәтле туганнар,
Biz sizni bek нык yaratamiz. Sizning uchun 6 yil bo'yi 5 barmoq komandasi. 5 barmoq bugün sahnede Жылый бии hem güldürü Тик siz bizni zinhar unutmağız Bizge gerek sizin alkışlarınız Tuğanlarca 5 barmoq komandasi. Ленар Галяутдинов, Биш бармак, Бош бармак КВН командасы. Жюри әгзалары. Сезнең нәтиже әлбәттә 5 елмая торган смайл. Менә бер фикер 5 артист чыгыш ясый. 6 артист чыгыш ясый. Әмма дә ләкин менә бер үзе bir сәхнәне тотып тамашачыларны таң калдырып алкышларга күмдереп басып тора. Һәм бөтенесенә дә бөтен өлкәгә дә кирип чыкты. Афарин. Бик зур рәхмәт. Афарин, Ленар.